Башкортостанда пилотһыз осу аппараттары менен идара итүсе яугирдардан турган ирекле хәрби берәмек туплана. Һаумыгыз, эфирда интервью студияла Гөлсемә Эштанова. Программабыздың кунагы Дәүләт Елышы Корылтай депутаты, Рәсәй хәрби хәрәкәт инвалидтар ямагат оешмаһының Башкортостан бүлексе рәисе Әлфит Нигъмәтянов. Һаумыгыз. Әлфит Рафаилович, Башкортостанда тагыла бер хәрби берәмек туплана, унда инде пилотһыз осу аппараттары менен идара итүчеләр йыялар. Бу көн талабымы? Бу әлбәттә бик югары алга китү дип әйтер идем, чөнки без хәрби бәрелешләр булган вакытта электән безнең офицерлар әйтә торганы, алдагы сугышлар алар цифра буенча башланыр дип. Солдатларның кирәклеге арткарак күчер дип әйтелгән. Менә шушы әлеге безнең пилотсыз учучы аппаратларның идара итү батальоны формалаштыргач, мен шул искә төште. Менә шуңа килеп җиттек дип. Бу әлбәттә безнең солдатларның гомерендә саклауның беренче өлеше, зур өлеше. Чөнки алар беренче сызыкта ук булмый. Арткы сызыктарак баралар. Менә шуңа хезмәтнең куркынычсызлыгы бу иде. Мин бай дөресен генә әйткәндә, үземнең дә барып кайтасы килгән тойгылар килеп чыкты, әмма минең контузия буенча сәламәтлек буенча тап килмәйбез. Шуңа бик үзем менә кызыксынып киттем, ничектер ниндидер күңелдә тора, барып кайту дип теге хәрби бәрелеш сызыкларына, десант гаскәрләренә менә болай гына юк, син сәламәтлегең бармай дип туктатсалар, бер-ике минең шундый карашым военкоматка барып та полк подразделенияларга обращаться иткән булды. Шуңа монда сәламәтлек җитәр дип уйлап карадым, шуңа бик үземә дә ни булып китте бу. Кызыксындырды. Нинди шарттар кызыксындырды? Буны һез әйттегез, беренчедән пилотһыз осу аппараттары менен идара итү, ул бер яктан караганда еңел генә һәмак. Әмма бәлки тәҗрибә кирәктер, бәлки ниндидер махсус белем кирәктер. Ундай талаптары бармы? Бар, монда белем приветствуется дип әйтелә бит инде. Теге цифровой яктан шулай ук бай гына әйтәйек, менә бушлык аналитикасын шутлау барыбер син сизгерлек разведка сизләргә булырга тиеш. Кайдан килеп чыгу мөмкинлеге. Бу анда бит инде разведкада бара, шулай ук душманның кайда икән топкач, аны тап төшерергә дә кирәк. Шуны кайдадыр бу аппаратны алып китергә дә кирәк. Качу мөмкинчелеге дә сиңердә булырга тиеш. Ул былай гына әйткәндә, теге компьютер уены сыман дип кенә әйтеп булмый, кайдадыр читтә турып километрлар очкан аппаратны идара итү. Шуңа монда күп мискәлектәре күп. Способностьлар кирәк инде, былай гына әйткәндә. Шуңа шулай ук контракт бер елга төзелә, үзеңнең тагын артабанда каласың килсә каласың, каласың килмәсә кайтасың дип әйтелгән. Менә шунысы да мөһимдер. Ял итеп алдым. Ягъни бер елга төзелә, һуңнан адактан теләк буенча ул озайтылырга мөмкин. Менә шундай условия бар контрактта. Бу иң мөһим дип әйтергә буладыр. Кайтып ял итеп алдың, тагын керергә була бит. Менә шунысы. Тагын шулай ук студентларга менә шунысы миңа бигрәк тә ошады, чөнки яшь чакта сугыш, илдә сугыш булса, ниндидер тойгы була, исүярлек тойгысы. Ул безнең егетләрдә күп. Менә шуңа мин үзем качандыр отсрочкадан баш тартып сугышка киткән кеше, шуңа күрә менә шушындай җегетләргә бу бигрәк тә нык файдалы дип уйладым. Шуңа кайткач, хезмәтне тутырып кайтканнан соң укуны дәвам итәргә була бюджет буенча. Әгәр дә ул коммерция бүлегендә эшләгән икән, тимәк артабан бюджет урынына күсәтелгән бар. Бик менә артабан бит инде ул булай гына әйткәндә, безнең хәрби махсус операциядән кайткан җегетләр бүгенге көнне бүтән ул реабилитациянең бер шарты да үзен
кайдадыр дәүләт өлкәсенә дә кирип китергә була. Президент программасы белән, безнең республика башлыгының программасы белән хезмәткә кирип китергә була. Менә шунда күп мөмкинчелекләр бар. Әлеге вакытта Башкортстан геройлары дигән махсус программа бар һәм монда катнашкан егетләрне инде республиканың төрле идара итүче органнарына эшкә алдылар. Әйе, менә шушы, менә карап торасың, бик шатлыклы. Бик шатлыклы бу. Чөнки уларның иңендә тәҗрибә дип әйтсәк була. Әйе, юллар ачыла егетләргә, санатория бар, реабилитация бар. Мөмкинчелекләр күп. Менә шушы әлеге безнең менә бу батальоныбызда куркынычлык әзрәк булса, артарак булса да, барыбер шул ук минар барган контракт белән булган түләү, безнең республикадан булган түләү килә. Шул ук әлбәттә 50дән ашу булган безнең социаль гарантиялар шул ук килә. Менә аерма юк. Менә шунда социальный яклау буенча аерма юк. Төп безнең штурмовой отрядлардагы кебек бара. Шуңа күрә анда әлбәттә язылган дошманның техникаларын уничтожаетсың. Нинди нәрсәне уничтожаетсың отдельно бар. Вертолет булса 200 мең, анда һәр километр движениягә 8 меңнән алып бар. Тагын уңышлы операцияларны алып барган очракта 50дән алып 500 меңгә хәтлем. Менә способностьң булып, бирелеп, эшләп сугыша башласаң бу нидә акчасын да эшләп кайтырга була. Үзе байгына әйткәндә бар бөтен нәрсәләр дә куелган. Һәм бына бу гаскәри берәмектә еш кына армияның элитаһы диләр. Армияның элитаһы, димәк, хәзер тап бына ошо пилотһыз осо аппараттарынан идара итүчеләр, һәр бернисә аларның сыйфатын әйтеп киттек, аналитик фикерләү, техниканы белү һәм башкаһы. Әлбәттә, элита, чөнки моны бит инде безнең президентыбыз Владимир Владимирович да алга куйды. Наша беспилотный безнең гаскәрләр хәзер формироваться итә бит инде. Әлбәттә, бу беренчедән әйтәйек, баш белән эшләргә бик мөмкинчелек кирәк бит инде. Шуңа уку булса, әйбәт, бу да әйбәт бит инде, укулар булса, цифровой технология буенча. Шуңа офицер званиесен алып та китергә була бит инде. Хәрби карьера димәк. Хәрби карьера белән китергә була. Чөнки армияда булдыклы кешеләрне офицерлар сразу күрә, тәкъдим итәләр, офицерские должностьларга, командир взводаларга куялар. Шунда ук инде звание килә. Шуннан алып китергә була хәрби стаж, пенсиягә чыгу. Бик бүгенге көнне бу батальонда мен менә кемнең илгә тугрылык булып, үзен хәрби итеп карап, сынап караса килә икән, или шундый менә күңелендә тойгылар бар икән, менә капкалар ачык. Барды башла. Укыту буламы икән? Әлбәттә, укыту була. Армия сафларында бит инде беренчедән өйрәтелә, тәҗрибәле офицерлар өйрәтәләр. Мен үземнән белән армияда өйрәтү тиз бара. Анда тиз сеңдерелә ничектер. Тиз аңлатыла, тиз сеңдерелә. Кешенең бөтен булган сыйфаты бер ай эчендә ачыла анда. Менә шундый. Кризис ситуациялар дип әйтәйек, шулай. Әфтер Хайлович, бына без армияның элитаһы дигән бу пилотһыз аппараттар идара итүчеләрдә. Әмма безнең бүген һәрбер яугирыбыз, һәрберсе кадерле улардан. Шулай бит. Бына әлеге вакытта үзегез әйтеп үттегез, республикала 50нән ашу төр социаль ярдәмләргә күрһәтелә. Быел тагыла ниндидер инициативалар дәүләт йолышы курултайда караламы? Уларны киңәйтү күз уңында тотыламы, әллә булганын yerine yetkереп үтәү шарты куйыламы? Беренчедән булганын җиткерергә дип әйтсәк тә, безнең Башкортстанда бу җиткерелгән. Менә мен үзем яугирләр белән турыдан-туры эшләйм. Безнең Башкортстанда булган социаль гарантиялар буенча миңа сораулар тумай. Безнең сораулар гаскәрләрдә гаскәрләрдә булганнар. Военно-следственный органнар аша. Безнең Башкортстандагы проблемалар туганы юк. Ул бер-ике килеп чыгарга может, но ансы көнендә хәл ителә. Шуңа күрә безнең
Дәүләт җыелыш Курултай буенча да тагын да инициативалар булачак. Инде карап, менә безнең бит инде депутатларга нинди мөрәҗәгатьләр килә. Кайда менә шу комитетларда утырып сөйләшенә, кайсы тарафта без эшләргә тиеш, кайсы тарафны ныгытырга, кайсысында үстәргә. Менә шу күз уңаенда тотып алу безнең. Шулай итеп, әлеге вакытта Башкортстанда яңа хәрби берәмек туплана һәм уның буенча тулырак мәгълүматты кайдан аларга була? Менә бу безнең bashbat.ru сайтында керәсең, бөтенесе җайлашланган, кердең, сине күчерә шушы сайтка, заявка бирү пункты бар. Шуңа бастың, телефоныңны яздың, исемеңне яздың, җибәрдең, синең белән обратный связьны уже чыга бар. Димәк, теләүчеләр, тулырак белергә теләүчеләр Башбат сайтына инеп... Сайтында бар бүтән информация, мәгълүмат куелган, күпме сумма акча, күпме нәрсәгә акча бирелә, нинди күрсәткечләр, һәрберсенең саны куелган анда шулай. Танкларны юк итүдә куелган күпме сумма, барсы да шул язылып куелган. Хәзер бит менә шу неләрне, шушы очу аппаратлары белән генә юкка чыгаралар. Точканы бирде, тапты, барды, юкка чыгарды. Шуңа анда аларның бүтән прескурант куелган дияк. Зур рәхмәт әңгәмәгезгә һәм yetkергән мәгълүматыгызга. Илде хаклай торган юла бар, илде хаклай торган һөнәр бар һәм ошо һөнәрнең эскәлектәре турында Дәүләт Йыелышы Курултай депутаты Әлфит Нигъмәтянов мәһиләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.